Изге Рамазан ае экваторын узды. Бүген аның унсигезенче көне. Икенче мәгърифәт ун көнлеге тәмамланырга санаулы көннәр калды. Алда Аллаһның газабыннан котылып, рәхмәтенә ирешү вакыты, гафу сорап, тәүбә-истигъфар кылу ункөнлеге. Әгүзү билләһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вәссалату вәссәламу галә расули сәййидина Мухәммәд вә галә алиһи асхабихи әҗмәгин. Әссәламу галәйкүм рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле райондашларым, хөрмәтле дин кардәшләрем. Киләсе ункөнлектә безнең Кадер кичәсе дигән бик фазыйләтле, бик динебездә иң хөрмәтле кичәләрнең берсе Кадер кичәсе булачак. Кадер кичәсе инде ул безнең Аллаһы Тәгалә Аллаһы Тәгаләдән Коръән Кәримне Җәбраил фәрештә аркылы пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламнең ва сәламгә иңдерә иңдерә башлаган көне. Шулай ук Кадер кичәсе нең төп көне, төп кичәсен Аллаһ Тәгалә яшергән һәм дә нәрсә өчен икәнен билгеле, чөнки Рамазан аенда һәрбер гыйбадәт 700 мәртәбә саваплы була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кадер кичәсен эзләсеннәр өчен Эзләсеннәр өчен, эзләп саваплар тапсын өчен менә бу яшергән. Инде пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлам әйтә, Кадер кичәсе инде ул ди соңгы ункөнлектә ди һәм токсаннарда ди, ягъни 21 кичәдә, 21, 23, 25, 27, 29. Инде Әбү Ханифә Әйтә, имам Әбү Хәнифә әйтә, ул аны ди, сез ди 27-сендә дип уйлагыз ди. Чын ураза көненең 27-нче кичәсен дип әйтегез ди. Менә шуңа күрә җәмәгать шушы кичәләрдә без күп кенә догалар, күп кенә зикерләр, күп кенә Коръән аятларын укырга тиеш булабыз. Чөнки менә пәйгамбәребез әйтә, Пәйгамбәребез әйтә, бу кичәдә ди, кемдә кем Әл-Кадр э, сүрәсен укыса ди, ул ди э, даими рәвештә Коръән тутырган савабын алыр ди. Менә нинди зур зур э, фазиләтле кичә. Шулай ук пәйгамбәребез әйтә, бу кичәдә ди, кемдә кем бер генә мәртәбә тәсбих әйтсә дә, Бер генә мәртәбә тәхмид әйтсә дә һәм бер генә мәртәбә тахлил әйтсә дә, ягъни Субханаллах вә әлхәмдүлилләһи Аллаһ әкбәр дип әйтсә бер генә мәртәбә дә ди. 700 мең бүтән көннәрдә 700 мең тапкыр әйткән әйткән савабын алыр ди. Менә күрәсең, җәмәгать, шушының кадәр фазыйләтле, шуның хәтле саваплы кичә бу. Шулай ук Алла пәйгамбәребез әйтә, кем ди бу кичәдә, бу кичә алдыннан ди, туганнары белән дуслашса, ачуланган кешеләр белән дуслашса ди, савабы булыр ди. Чөнки пәйгамбәребез әйтә, бу кичәдә ди бөтен бөтен мөселман халкы Аллаһ Тәгалә тарафыннан гыйбрәтләнеп һәм дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан гөнаһларыннан ярлыкаланыр ди. Ләкин Ләкин ди, дүрт кенә дүрт кенә группа дип әйтик инде, дүрт кенә төркем мөселманнарның ди, Аллаһ Тәгалә тарафыннан гафу ителмәс ди. Аларның беренчесе даими рәвештә аракы эчүче, икенчесе әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышанмаучы кеше, өченчесе инде туганнары белән ачуланышкан кеше һәм дә әти-әнисе белән кадерләмәүче кеше һәм дә дүртенче инде төркем менә бу кемдә кем ди шушы кадер кичәсе алдыннан ди өч көннән артык үзенең милләттәшләре белән үзенең мөселман кардәшләре белән ачуланышып йөргән һәм гафу ителмәгән кеше ди. Җәмәгать менә шуңа күрә шушы Кадер кичәсе алдында алдыннан менә шушы әйберләрне барсын да уйлап, барсын да бетерергә тырышсагыз иде. Инде Кадер кичәсенең әятен, э, сүрәсен укып китмичә булмый, чөнки бу сүрәдә бик зур мәгълүматлар бар. Бисмиллахир рахманир рахим. Инна анзалнаху фи ләйләтул кадр ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Таназзалул малаикату фарруху фика бизни раббихим мин кулли әмр. Саламун хия хатта маталагил фәҗр ди. Ягъни нәрсә ди? Бу кичәдә Коръәнне иңдердек ди. Бу кичәнең ни кадәр фазиләтләрен беләсеңме ди. Бу кичәдә 10 мең айдан да айдан да хәерле кичә ди. Бу айда ди, бу көндә ди, бөтен фәрештәләр Җәбраил фәрештә белән җиргә төшәрләр, һәрбер кешенең кешенең янына килерләр ди. Ләкин Җәбраил фәрештә ди, кешеләр җыелган җиргә килер ди. Ягъни мәчетләргә килер ди. Кешеләр менә шуңа күрә шушы кадер кичәләрендә җәмәгать соңгы ун көнлектә мәчетләргә тагын да күбрәк йөрергә кирәк. Тагын да бергәләшергә кирәк, чөнки Җабраил фәрештә үзе киләчәк сезнең яныгызга. Менә шуңа күрә таңга кадәр догалар укып, таңга кадәр йокламыйча э, зикерләр кылып, догалар кылып үткәрергә кирәк бу кичтә. Менә шуннан соң гына Аллаһның рәхмәте белән гөнаһларыбыздан котылырбыз, э, авырлардан э, авырлардан китербез, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешербез һәм дә Һәм дә инде, әлбәттә, тәмуг утларыннан котылып котылырбыз. Абый, сезнең акчагыз җитми. Кешегә ярдәм итү бик җиңел. Алланың рәхмәте яусын, улым. Рамазан изге гамәлләр ае.